Hayırlı kеш efirde яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылыштан. Хезмәтенә күрә хөрмәте. Баланлы авылында социалистик хезмәт герое Закария Кашапов яшәгән йортка элмә такта куелды. Бит кенә димәгез, талпан энцефалитыннан саклану һәм дәвалану усуллары турында безнең сюжетта. Табигатьне саклау уртак бурычыбыз. Укучылар агачларны тәрбияләргә инде. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Районда юллар торышына зур игътибар бирелә. Ел сайын төрле юнәлешләрдә юлларга ремонт ясала, яңа асфальт салына. Шул ук вакытта торак пункт эчендәге юлларга да әледән-әле ремонт үткәрелә. Мөслим авылында юллар ремонты быел да дәвам итә. Шоферлар игътибар иткәндер, Мөслимнең яшьләр урамында бу көннәрдә ремонт эшләре бара. 560 метр озынлыктагы арада реконструкция эшләре башкарыла. Монда хәзерге моментта эшләр регенерация бара. Иск асфальтны ишем белән бутап салу. И цемент белән бутау башлана регенерациясе. Я насын асфальт җәйдән өстенә бутап. Асфальтлар җәелгәч, аннан соң тротуарлар и съездлар ясала. Яңа асфальт салу белән бергә яшьләр урамында тротуарлар да эшләнәчәк, булганнары яңартылачак. Шулай ук юл съездлары эшләнәчәк. Бүген бирегә КАМАЗ машиналары, асфальт түшәүче техника, 2 каток, экскаваторлар җәлеп ителгән. Yevreler içinde, avtomobil yürüyüşler içinde pek yaxşı yollaşaq. Saklap qana qadri bilib, yollarda isənin yürügəsin. Sübüz motoraya mına iş qoynay. Şunlap da indi bu dürüst fikir deyip olayım men. Pakaga indi yol boyunca urab yürüge turuk ile. Яңадан bit indi әйбәт җәелгән жолдан үзебезгә йөрү бит инде әйбәтрәк булачак бит инде. Юлларда барган ремонт һәр вакытта да шоферларга кыенлык тудыра. Ләкин бу вакытлыча кыенлыкларны үткәрә белсәк иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Язгы чәчү төгәлләнде, әмма кыр эшләре әле дәвам итә. Бүген үсемлекләрне корткыч бөҗәкләргә һәм авыруларга каршы эшкәртү бара. Әюпов хуҗалыгы быел 6 миллион сумлык ашлама сатып алган. Бер көн ел туйдыра дигән әйтемне истә тотып, кояшлы көннәрнең кадерен белеп эшли механизаторлар. Игенченең күңеле кырда бүген. Әюпов крестьян фермер хуҗалыгы уңганнары да басу кырларını иңли. Хуҗалык 100 гектар майданда орпа чәчүне төгәлләп, язгы бодай чәчүгә кереште. 800 гектар язгы бодай чәчәбез. 260 көзге бодай чәчелгән. Арпа 100 гектар чәчтек инде. Пар җире калганнан соң безнең 180-190 гектар пар җире кала. Чиста парга. Ишкан төштә язгы чәчүгә чыктык. Коллективта 15 кеше. Чәчүләрне бетерүсендә эшләйбез инде. Бригадир Марат Халимов кул астында 15 кеше хезмәт куя. Язгы чәчүгә 10 берәмлек техника җәлеп ителгән. Басуларда бүген чәчү катлаулы ашлама белән башкарыла. Тамырларын ныгыту өчен Әюповлар бу практиканы елда уңышлы куллана. Күптән эшлим инде. Язгы чәчү семинар ташымына Әюпов фермер хозяйствосына тырышабыз. Уңышлы яңгыр жауып торып дик, яңгыр да жауды. Җылылык булса, булар инде, иншалла. Шушы көннәрдә Воронеж шәһәреннән АТМ 12 маркалы ашлык киптерү җайланмасы да кайтып җитәргә тиеш. Шиятүбә авылындагы мастерской һәм склад территориясендә быел автоүлчәү һәм ягулык майлау материаллары урыны да ясалачак. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Иске Карамалы авылында гомер итүче Илнара һәм Илгизәр Латыповлар да эшлим дип тырышып тормашып көн күрә. Яшь гаилә 2019 елда дәүләттән 400 мең сум ярдәм алган һәм мини ферма төзегән. Фермаларындагы маллар саны елдан-ел арта бара. Дәүләт программасы буенча алынган 400 мең сум акчага малларга торак төзи Латыповлар. Эш башлаганда 5 сыерлары була. Хәзер 54 суты җирләре, юмызы тракторлары, Енисей комбайннары бар. Арендага пай җирләре алганнар. 60 гектар биләмәдә печәнлекләре җәйрәп ята. 26 баш умарталары бар. Дәүләттән ярдәм алып 400 мең алып инде шул сарай төзеп инде 10 баш сыерга, бүгенге көндә 10 баш сыеры бар. 7 бозау шуның. И дальнейшем инде тагы да арттыру ягында малны. Шул сарайларны да һаман да арттыру ягында. Уңган гаилә 7 сыерның һәммәсеннән 14-15 литр сөт савып ала. Тагын 7 бозаулары бар, сарыклары, җәйгелектә ихаталары кош-корт белән тула. Илнара үз мәшгуль буларак чәч тарашхана да ачкан. Хәзер Карамалы халкы чәч кистерергә дип Мөслимгә төшеп йөрми дияргә була. Мөслимнең үзеннән дә Илнарага чәч ясатырга килүчеләр бар икән.
Мен кичкенеден шеш кисерге ярата турам, шеш белән уйнарга, прическалар ясарга ярата торган. Мәктәптә дәрестә калып кызлар белән ишекне бикләп шеш кисә торган. Прическалар ясарга. Ул җирендә дә кирәкле һөнәр дип уйлыйм. Һәрбер кеше үзенең шешен матур йөртергә тырыша. Юкка гына карамалыны районның икенче үзәге дип әйтмиләр шул. Максатчан тырыш кешеләр белән дан тотучы җирлек алга карап яшәүе белән дә үрнәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгы продукциясын сатуның иң кулай урыны ярминкәдер мөгаен. Биредә товарны арадашчыларсыз тәкъдим итәргә һәм алырга да мөмкин. Бәйрәм уңаеннан ярминкәләр үткәрү матур гадәткә әйләнеп бара. Соңгы ярминкә Мөслимдә җиңү көне уңаеннан оештырылды. Пушкин һәм Банк урамнарында бәйрәм чаралары үтте, ә Дуслар клуб кафесы артында ярминкә гөрләде. Башкаларыннан аермалы буларак бу ярминкәдә кием салымы күп иде. Яшелчә, җиләк, җимеш һәм бал сатучылар санаулы гына килгән. Көн кызу булгангадыр ит ризыклары сатылмады. Җиңү бәйрәме уңаеннан Мөслимдә ярминкә үткәрелә. Ярминкәдә җаныңны ителү шул бар. Бөтен нәрсәдә бик күңелле, кирәкле әйберләрне алдык. Соңгы елларда һәр вакытта менә шулай үтеп тора, бик мотор. Кешеләр йөри, кешеләр килә. Бер күңел ачу бит инде ул. Рәхмәт. Халык бик матур чыккан, халыкны бик матур. Үзләренең товарларын ярминкәдә катнашучылар тәэмин итәләр. Киләчәктә дә менә шулай халкыбыз белән матур иттереп, шулай җиңү бәйрәмнәрен, башка бәйрәмнәрне куанып каршы алырга ясый. Сату Аллага шөкер, әйбәт бар, әйбәт. Халыклар да алды. Кирәк менә айга 2 тапкыр ясарга кирәк шушындан. Айга киләбез, конечно, кеше дә килер. Многие года уже ездим сюда. Нужны такие ярмарки? Естественно. Это же хорошо, для людей же хорошо, выгодно. И на ярмарке, естественно, дешево все. Ну и мы стараемся дешево продавать. Ярминкә шулай ук гөрләй. Сатып алучыларга барлык әйберләр бар. Сатып алсыннар. Рәхмәт. Рәхмәт. Алдагы көннәребездә шушылай якты, күк йөзе аяз булсын. Һәрберебезгә сәламәтлек һәм зур уңышлар телим. Ярминкәдә агач куак үсентеләрен сату оештырылган иде. Көндәлек кирәк-ярак сатучылар да булды. Балалар өчен төрле тәм-том, татлы мамык, камыр эчендәге сосискаларны халык яратып алды. Нәниләр өчен батутта сикерү кебек күңел ачу чаралары да тәкъдим ителде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Хезмәт кешесенә хөрмәт тә зур. Баланлы авылында социалистик хезмәт герое Закария Кашапов истәлегенә ул яшәгән йортка элмә такта куелды. Чарада район җитәкчелеге Закария абый белән бер чорда эшләгән райондашларыбыз, геройның балалары, туганнары катнашты. Тантаналы чарадан Лилия Шәймиева репортажы. Закария Кашапов гап-гади авыл малае, гади механизатор игенче, әданы район республика чикләренә генә сыймыйча, Советлар Союзы дип аталган бөек илгә таралган шәхес. Колхозлар, совхозлар хәл ителмәгән эшләр була, район җитәкчелеге генә хәл итә торган эшләрне район җитәкчелеге алдында барып, үзе төшеп, Мөслимгә инде шунда аның үзенең фикерләрен район җитәкчелегенә җиткереп, шушы авыл өчен ул хәл ителмәгән эшләрне хәл итеп кайта торган иде. Еллар уза, вакыйгалар белән буыннар да алмашына, буыннар алмашыну белән истәлекләр дә югала. Ләкин хезмәттәге батырлыклар буыннан буынга күчеп югалмаска тиешле шәхесләр дә бар. Закария абый шундыйлар рәтендә. Бу чыннан да районның данлы кешесе, барыбызның да тәрбиячесе дип әйтергә кирәк. Мин инде үземдә яшь вакытымнан ук шушы Закария Кашапов үрнәгендә ничек итеп, мотор итеп хезмәт куеп булыр микән дип эшләдем. Я считаю, что не только как бы памятное мероприятие для меня, там как для родственника, как для зятя, как для детей великого человека, так и для молодежи пример, как бы воспитательный процесс такой. Мне очень понравилось. Спасибо большое. Башта тракторчы, оннан комбайнчы булып эшли Закария абый. Аның тырыш хезмәтен бәяләп, ул вакытларда зур бүләк саналган Урал мотоциклы да бирәләр үзенә. Туган җиребезнең кадерен белеп яшәгән райондашыбызның мотор эше үзе якты дөньядан киткәч тә мотор эзе булып сызылып калган. Закария абый яшәгән йортка элмә тактасы урнаштыру шуның ачык мисалы. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Тагын bir hürmetli якташыбыз Флүн Вилдановның музейы турында узган атнада сөйләгән идек инде. Тарих белән кызыксынудан тыш Флүн абый гаҗәеп фотограф та әле. Узган җомгада Туган як музеенда аның фотокүргәзмәсе ачылды. Туган як музеенда күргәзмәләр еш була. Гадәттә анда райондашларыбызның кул эшләре куела, ә бу юлы биредә фотокүргәзмә ачылды. Аның да нинди әле Флүн Вилданов ясаган фотосурәтләр күргәзмәсе. Идеясында аның мин каршыга төшерәйдем дә инде, куяйдым анда. Мин инде беренче рецензият минем хатын. Икенче инде Рәшит абыйым бар и безнең Казаннар группасы бар бит. Шунда куя башлагач инде анда бөтенесе Флүн нишләп бу карточкаларын күрсәтмисең, нигә выставкалар яса? Выставка ясады, башны тукып бәреп нитеп торды менә. Фотоларда Туган як табигате, Мөслимнең истәлекле урыннары, һәр кайсы җанга газиз, якын һәм кадерле. Фотокүргәзмәне ачу тантанасына килгән һәркем яшьлеккә бәйле, Мөслимгә бәйле хатирәләрен барлады. Әле бу күргәзмәдә аның бик аз күләмдәге фотографияләре кулланылды. Әле ул тагын эшли бу эш өстендә фотографияләрен зурайту, шушы рамнарга куеп, кабат инде без бу күргәзмәне өстәячәкбез, байтачакбыз. Һәм инде ала бирсәм, иншаллах Сабантуй вакытына инде Сабантуйга багышланган күргәзмәне мәдәният йортының 3нче этажында коридорга урнаштырырбыз дигән планда торабыз. Фотокүргәзмә июльгә кадәр эшләр дип көтелә. Туган як табигатын Флүн Вилданов күзләре белән күрергә теләсәгез, Туган як музеена рәхим итегез. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Язын табигать яшәрә, шул ук вакытта паразитлар да активлаша. Шундый куркыныч бөҗәкләрнең берсе урман бите, талпан энцефалиты дип аталучы үзәк нерв системасын зарарлаучы куркыныч авыруны да талпан китереп чыгара. Әлеге авырудан саклану һәм дәвалану усуллары турында алдагы сюжетта. Яз җитүгә барыбыз да урман болыннар кочагына ашыгабыз, ләкин табигатьнең матурлыгын күреп саклану чаралары турында да онытырга ярамый. Чөнки бу чорда урманнарда талпан аеруча күп була. Ул козалгач бик сизелми. Я икенче көнгә сиздерә башлый, кышыта башлый. Шуңа да козалса, скорыйга килеп алдыртсалар лучшырак булыр. Талпаннар апрель ахырында, май-июнь айларында аеруча агрессив булалар. Язгы җәйге энцефалитны юктыру урыннары булып, яфраклы агачлар үсүче карт урманнар тора. Табигатькә чыккач, өйгә кайткач, табигатьтә үзендә булса да ярый инде. Бер-берсен әйбәтләп карарга кирәк. Талпан кадалган булса, больницага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Урманга бара, бит инде кеше яулык, муеннар капланырга, аяк өлешләр капланырга тиеш. Караңгырак кием киенергә тиеш. Онукка козалды талпан. Больницага килдем, больницада алдылар. Прививка ясалмады, ясамадылар. 100 кешенең берсегенә ширле диделәр. Яңадан 21 көннән соң бала ширли башлады. Яңадан начарланып, больницага алып киттек иншалла. Инфекционный больницада ятты. Терелеп кайтты Аллага шөкер. Козалган талпан, шунда козагасына инде инде. Хәзер нишәмигән карыйп, эшкә бара вакыт, медсестра бар ди, Земфира. Шуңа кирдем. Апайым дидем, кандай нәрсә булган дим. Сыра алды, ни дип җибәрде. Шуннан әйбәтән лаширемәде. Агылмагандыр инде. Талпан энцефалитына каршы торучанлыкны булдыру өчен еш кына вакцинациядә кулланыла. Вакцинация талпан сезоны башланганчы ай ярым 2 ай алдан үткәрелә. 12 елда безнең бер кешедә клещевой энцефалит булды. Куркынышы бар инде, аның бит менә сунасында вирус сери, фкали спирахета. Спирахета талпан козалганнан соң 12 көн ичендә ширләсә клещевой боррелиоз белән ширлей, 21 көннән талпан козалганнан соң 21 көннән соң ширләсә клещевой энцефалит. Ул башлана как ОРВИ. Хәзерге вакытта газ талпаннан актив чыгып, шуңа күрә бик нык куркам. Буында да иргәлидән шуңа хәзер вакытта прививка статусына эшләр башкарып йөрибез менә. Яшәктә нине, иптәшемне шул нигә икән прививка сатырга. Талпан кадалган очракта медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итү кирәк. Үз белдегең белән талпаннан котлу теләге аяныч та тәмамланырга мөмкин. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. 13 май көнне барча мөселман дөньясы уразага итен билгеләп үтте. Бәйрәм җирлегебездә дә зурлап билгеләп үтелде. Мөслимнең Җәмигъ мәчетендә узган бәйрәмнән безнең репортаж. Мөслимнең Җәмигъ мәчетендә уразага ите иртәнге 7 сәгатьтә башланды. Районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сыңгатулла Аллаһ безгә җәннәт тили дигән вәгазь сөйләде.
Барыгызны да бәйрәм белән котлыймын. Алла субханаһу ва тәала һәр барчаларыбызга да исәнлек, саулык, иминлек, тән сәламәтлеге, күңел сәламәтлеге Аллаһ Тәала насыйп әйләсен. Һәр барчаларыбызга да инде ошбу Рамазан аенда кылган изгелекләребезне, кылган гамәлләребезне кабуллардан кылып, һәр барчабызны да шушы Рамазан аеннан соң дәртләнеп, тагын да көч алып гыйбадәт кылырга һәр барчабызга да Аллаһ Тәала насыйп итсен. Вәгаздан соң район башлыгы Рамил Муллин бәйрәм котлауларын җиткерде. Бер яктан бәйрәмгә шатланабыз, икенче яктан борчылу да бар. Чөнки без бу айда бердәм булып мәчеткә йөрдек, тәравихлар укыдык. Аллаһ карамаганда булу зур гыйбадәттер, диде Рамил Муллин. Барлык мөселманнарны һәм инде бөтен милләттәшләребезне шушы зур тантана белән тәбриклисем килә. Ихлас күңелдән инде саулык, сәламәтлек, иминлек телисем килә. Иман нуры белән шушы ай дәвереннән ничек бергә булып, бердәм булып, Аллаһ субхана тәала якынаю ысулларын кулланып инде тормышыбызны алып бардык. Киләчәк тормышыбызда шушы Аллаһ юлында гыйбадәт кылып, илебез өчен, җумһуриятебез өчен, җирлегебез өчен хезмәт итеп яшәргә насыйп булсын. Хатын-кызлар бәгазь котлауларны аерым бүлмәдә тыңлады. Сегодня очень большой праздник у мусульман. Собралось очень много мужчин в мечеть. Очень много женщин приобщились к данному мероприятию. Также пришли на коллективный намаз. Я впервые присутствую на данном мероприятии. И это прям мурашки по коже, это до глубины души. Это светлый день, прекрасный день. Барыбызда исән сау булыйк. Шушы матур мөслимебездә, Татарстаныбызда исән сау, куанып, сөенеп, булганына шөкер итеп, матур итеп яшәргә язсын. Көннәребез матур, җәмәгать. Алдагы көннәребез бүгенгесеннән дә матур булсын. Рәхмәт Раббыбызга. Бүген дулкынландыргыч бәйрәм, Ураза бәйрәме. Шунысы куаныч. Мәчетләребез тулы, иманлы кешеләр. Тормышларыбызда шулай иман белән үтсен. Һәм инде райондашларыбызның менә шушындай ислам диненә тартылу күңелдә куаныч тудыра. Соңыннан гаеткә килүчеләр 2 рәкъгать намаз укыды. Намаздан соң гает хутбасы әйтелде. Бәйрәм үзен мөселман санаган һәркемнең өендә дәвам итте. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Муслим телевидениесе. Иске Карамалы авыл җирлегендә тәрбиягә бала алган гаиләләр саны күп, җирлектә киң күңелле, олы йөрәкле кешеләр яши димәк. Шундыйларның берсе Күбәктән Зәнфирә һәм Радик Фатыйховлар гаиләсе турында алдагы сюжетта. Тәрбиягә бала алу өчен михырбанлы йөрәк, киң күңел, мәрхәмәтле җан дигән төшенчәләрнең бергә туплануы кирәктер. Күбәк авылында гомер итүче Зәнфирә һәм Радик Фатыйховлар шушы күркәм сыйфатларга ия. Шулай булмаса, алар эш бер туганга шул кадәр наз һәм ярату биреп үстерерләр идемени. Балалар үсеп җиткәчтән үзебез алай салып кертик тә инде. Балалар чыгып киттеләр. Безгә инде үзебезгә генә күңелсез бала кирәк булды. Әти-әнисез калган балаларга җылылык бирәсен килде инде. Бала алу уебезнең икебезгә бергә килгән булгандыр инде, иптәшем белән. Үзебезнекеләр улы булгачтан тагын балалар тәрбияләп карыйсы килде инде менә. Башка семьясыз балаларны башы күз әйтәсе килә инде барыбер. Бер кечкенә генә күкрәк баласы алырга кыялана Фатыйховлар. Без фаразлыйбыз, Ходай һәр нәрсәне үзенчә хәл итә диләр бит. 7 айлык Алексейны инде үзебезгә алабыз дигәндә генә, бәләкәчнең 2 һәм 6 яшьлек бер туган апалары булуы да ачыклана. Бер туганнарны аермыйбыз дип алар, тәрбиягә 3 бер туган алалар. Бер кайчанда эшләгән гамәлебез өчен үкенгәнебез булмады. Балалар безнең инне кабат шатлык белән тутырды ди Фатыйховлар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Җирлегебезне яшелләндерүгә зур игътибар бирелә. Ел саен меңләгән төп агач куаклар утыртыла. Быел район үзәгендә генә дә 3000 ярымга якын агач куак утыртылган. Тик агач утырту белән генә эш төгәлләнми, аларны да тәрбияләргә кирәк. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Муслим лицейның 5нче сыйныф укучылары акциягә чыкты. Ул табигатьне саклау уртак бурычыбыз дип исемләнгән иде. Егет-кызлар Муслимның лицейга беркетелгән банк урамында алмагачларга су сиптеләр. Бу банк урамына безнең лицей коллективы тулысынча җаваплы. Шуңа күрә бөтен шушы урамда яшәүче абыйлар, апаларга, энеләр, сеңелләргә мөрәҗәгать итәсебез килә. Капка төпләрегездәге матур агачларны үзегез тәрбияләп үстерсәгез, киләчәктә һичшиксез аларның шифасын, дәвасын табасыз дип әйтәсем килә. Балалар суны шушы урамда яшәүчеләрдән алып чыкты. Әти-әниләр дә балаларына ярдәмгә килде. Цистерна белән су китерүчеләр дә булды. Бурычтан балалар өлкәннәргә табигатьне саклау турында буклетлар да таратты һәм чүпләрне дә җыештырды. Менә су сиптем, су сипкәнгә китте. Әгәр дә су сипмәсәм, тоякка таянып шушында су сибәргә чыгам. Алланың рәхмәте. Үләннәрне чабабыз. Шулай итмәсәң үсми. Тәрбияләү апайым безнең бурыч. Китереп утыртканнар
Allah'ın rahmeti olsun, hayırlı selamet degende versin. Biz bugün aksiyaya çıktık. Bugünkü künge biz ağaçlarga sular sebebbiz. Tabiatni tağında nıraq yerdem etemiz. Ağaçlar aslında joytirge bola, anda kulege. Ağaçlar üzerine jimüşler bile bizni sığdırlar. Şuna da alarına bugün biz su sebep alarga. Alar üskeştin biz kislorod, ugлекислый gazını перерабатывать etip кислородка aylandıraşaklar. Ham biz şu кислород ile sulaşakbız. Мы вышли на эту акцию, чтобы поливать деревья. Мы хотим, чтобы деревья росли, и они получали питательные вещества. Cennet apa kebek өлкәннәр күбрәк булсын иде. Кайберәүләр әллә суны кызганалар, әллә эшләргә авысыналар. Йорт каршында агачның суга тилмерүен һәркем күрә югыйсә. Шулай да су сибүче, төбен йомшартучы юк. Бу эштә саваплы гамәлләргә балалардан өйрәнәсе бар. Римма Авзалова, Динар Менхажев, Муслим телевидениесе. Мөслимләр спорт ярата. Спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр дә күп. 11 май көнне Тамчы йөзү бассейны призына районара ярышлар узды. Ярыш барышын Лилия Шәймиева да күзәтте. Бәйгедә Сорман, Яңа Шишмә, Мөслим районнары һәм Җәлил бистәсе командаларыннан барлыгы 125 спортчы катнашты. Ярышлар 2007-2013 елгы балалар арасында барды. Без ел сайын шуңа күрше районнарын бергә җыеп, как итоговый ярышлар үткәреп алабыз инде. Бүгенге көндә безнең 160-ка якын спортсмен катнашты. Я приехала с поселка Джалиль, занимаюсь плаванием с 8 лет. Соревнования безумно хорошие, организованные. Нам все очень понравилось. Я занимаюсь плаванием уже 3 года. Я очень люблю плавание, люблю ездить на соревнования. Хочу всегда в них побеждать. Я люблю ходить в бассейн. Интересно, нас учат всяким разным плаванием. Брать. Я очень хорошо плыву брать. Безнең егет кызларыбыз ярышларга ныклы әзерлек белән килгән иде. 50 метрга ирекле стиль һәм арка белән йөзүдә, 100 метрга комплекс һәм 50 метрга брас белән йөзүдә райондашларыбыз уңышларга ирешеп, барлыгы 25 комплект медаль алуга ирештеләр. Призлы урыннарның барысында диярлек үзебезнең райондашлар яулады. Мөслимнең команда копилкасы 5 алтын, 11 көмеш һәм 9 бронза медале белән тулыланды. Лилия Шәймиева, Динар Менхажев, Муслим телевидениесе. Бүгінгі шулар, мен Римма Авзалова сіздің білен сау бұлашам, алда сізні саубақ бұлсын тапшыруы кіді. Бізден айырылмағыз. Бәйрәм еллары районның дай инспекторлары өчен шын мәгънәсендә урак өсте булды. 9 көн эчендә дай инспекторлары барлыгы 9 исерек шоферны тоткарлады. Алкогольле эчемлекләр кулланып, транспорт белән идарә иткән райондашларыбызның барысы да оешма предприятиеларда хезмәт куючылар. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузган 53 кешегә административ беркетмәләр төзелгән. Район җирлегебездә эше бирүчеләргә беррәттән юл йөрү кагыйдасын бузучылар да бик күп очрый. Алар арасында җитәкче урындашлар, мәктәп директорлары һәм башка шунча тармакта эшләүчеләр күбрәк очрый. Şikayetsin var, o zaman öyle. Ezme şikayetiyim sizde. Normal 8 paket olarak var. Normal, bilesin o mümkün de kötme. Hoşa. Ne 160. Bu senin 1'de 221. Bu bir kuvazı. Исерек еш транспорт белән идарә итүчеләрне ачыклау өчен төрле чаралар үткәрелеп килә. Шуларның берсе тоннель операциясе. Дай инспекторлары хәбәр итүенчә, юлларда фаҗигаләргә китергән транспорт хәрәкәтләренең төп сәбәпчесе исерек хәлдә руль артына утыру. Кешегә гомерләр бер генә бирелә. Транспорт белән идарә итүчеләр бу хакта бер качан да онытмасыннар иде. Күбрәк төнге вакытта исереккәрләргә инде. Чөнки тәртип сагында торучылар бигаз булу сәбәпле алар 11-ләрдән соң 12-ләрдән соң эшкә килеш йөрүгә чыгалар. Уннан соң кибетләр бикләнсәләр дә эшергә табучылар барбер эшергә табалар. Яшерен генә
Samagon satışlar var. Olar bilan da kurashib boramiz. Shulardan borib olardi. Ishqala. Yuzga xatda mana shuni akrimdan olib qo'yish kerak. Yo'q, anasi ketdi. Şaşa. Necha kash? Men Men bunda mana nurdan dur topib qo'ydik. Yol hareketi kagıydasını buzgan şoför 30 ming so'm shtrafga tortilib, transport chorasi bilan idora etuvdan mahrum etildi. Isri halda rol ortida o'tirgan kishilar o'zlarigina tug'il, ularning oilalari, yaqinlari da ziyon ko'radi. Bütün bir narsa bile bir ilk başlangıç üresi değil mi? Anısı bir bilmesi sen. Şovası rahattan virüsü işe gene mesela şap yana kirlere selene ilk başlasında ipi de tigret kerim, balayt kerim, yine bir şey böyle. Bu bir tane maşına ölü oturuşa gitken şeyler. Isri kiş transport bilan idora etuv şoför ishingina tug'il, onun yanında o'tirgan passajir ham yo'l harakatida qatnashgan boshqa grajinlar ishinde bir qo'rqinish bo'luvin. Bek ko'plar әле дә аңлап бетермей. Boshqalarning yolg'ishlari sizga sabab bo'lsin edi. Liliya Shaymiyeva, Dinar Minhajev, Müslüm televideniyesi. Пап, зачем ты каждый год идешь жечь сухую траву? Кто сказал, что так надо? Если сгорит не только трава, а лес? А если сгорит наш дом? Ты не успеешь меня спасти. Остановись. Не поджигать сухую траву. Поехали. Раз, два, три. Жизнь – это череда решений. Решение иногда приходит само, а иногда нет. Иногда нужно идти на риск, взвешивать за и против. Но есть вещи, решиться на которые гораздо проще, чем кажется. Нужно осознать – раз, решиться – два, сделать – три. Как раз, два, три. Раз, два, три. Теперь слышите? Некоторые решения меняют что-то вокруг нас, некоторые меняют нас, а некоторые могут изменить жизнь другого. Покупая значок «Красная гвоздика», вы помогаете ветеранам. Яркое солнце. Удобный шезлонг. Модный прикид. Проходка на вечеринку. Ее телефон. Но все это в прошлом. Успей вернуть свою жизнь. Это Антон. Он фрилансер. Официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей. И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. Остались вопросы? Приходи в Центр поддержки самозанятых. С тебя 100 рублей. Ага, может, чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто.